Müslim Saban toyu Kileşek Parkı'nda öttü. Beyram гадәттәгечә konaklarını karşı aludan başlandı. Район башлыгы Альберт Хужин җитәкчелегендә кунаклар татар ихатасына юл тотты. Кунакларны җирлегебездә яшәүче төрле милләт вәкилләре сәламләде. Сабан туй узачак үзәк мәйданга җыелган халыкның ушын иң элек күктә очкан параккышлар алды. Театральләштерелгән күренеш масштабы белән таң калдырды. Анда 500ләп кеше катнашты. Композиция милли рух, хезмәт тәмен һәм ямин, дуслыкны, бердәмлекне, алдагы көнгә матур өметләрне чагылдырды. Табигатьнең бар гүзәллеге, җир ананың иң кудрәтле пычмагы да шушындадыр. Ата-бабам безнең эшенгә бәхтебезне таптык шушы җирдә, без бәхетле шушы мезгелдә. Менә улым җир дә җитеште. Еллык азыкка нигез салырга вакыт. Бабакаем, ничек була ул җир җитешү? Hey улыкаем, әләкәйрәк әле шунсы. Үскәч барысын да аңларсың. Хәзер бар. Бисмиллахны әйтеп, буразналарга алтын бөртекләрне сал. Мәрхәмәтле туфрагым, һәр иртәдә килеп сиңа баш иләм. Син безнең туйдыручыбыз. Onların zor ümitler bağlap, senin kuyununa orluk çeşti. Saban işlerimiz tamamlandı. İginler mul olsun, il yurtuma bereket olsun. Arısı da senin kudretinde. Ata baba yulasına doğru kalın. Ağır hizmetten son kalıplarıma, onu jiyinga jiyilirga, Әмір бирәм. Егетләр, кызлар, абзыйлар, бүтәннәр, авылдашлар, әссәламу алейкум. Сабан туйга бүләк җыябыз. Бүләкләрегезне әзерли торыгыз. Әйдә, шиккә басыңызлар, бүләкне китәр безнең. Шиккән бул яулыгын егетнең асылына туры килсен. Күрегезче туганнар, Күмәрештан Сәйфә әби килгән бит. Улым, менә бу күкәйләрне сабан туена дип җыйган идем. Алыгыз әле. Әби, иләмгә җиттең менә. Ул үсмәк сабан туйда ватар өчен. Ләкин егетләр ватарга иң беренче үзем чыгам. Чыгарсың Хәсән, чыгарсың. Бу сеңгем капчык сугышында җиңгән батырга. Күрегезче, ничек матур чигелгән. Күз явын алырлык булган бит бу гөл йөзем. Егетләр, баганага бәйләнгән тәкә көрәш батырына ел буе яхшылап ашаттым. Бирелгән бүләкләргә каршы бездән дә бүләк.
koydu var miden Yaşlıklarını üzülüp sağınsak da bir sağını üzü zar iken Vakıntıdaki ömürde orta kola yaşlık yolları Partileri döküdür yüzüne yurtları koydur yolları Yanımızda kutuları bulan şapka Uyuda dümdülerimi okuluyuz Bu kapalı turmuş yıllarında Abızakta alığa atılıyız Vakıntıdaki ömürde orta kola yaşlık yolları Partileri döküdür yüzüne yurtları koydur yolları Türlü tilden silişsek de, türlü millet bulsak da, Gittir bizning tuğan ilimiz, gittir bizning tuğan yerimiz. Ko'p millatni xalqi bilan, gul boqasi bizning il. Har kim uchun quyosh kuni, nozlasha izigan yil. Har kim uchun quyosh kuni, har kim uchun quyosh kuni. Nozlasha izigan yil. Batar boshqa to'lqinlari, o'ris totar boshqa. Bizga do'stlik jilib berar, o'tmas sunmas o'shaqqa. Batar boshqa to'lqinlari, o'ris totar boshqa. Bizga do'stlik jilib berar, o'tmas sunmas o'shaqqa. Milyonlar birsinden birsi demedi Biznikinden to'g'ri bo'lgan Shim do'stlik bilan yamani Biznikinden to'g'ri bo'lgan Biznikinden to'g'ri bo'lgan Shim do'stlik Shim do'stlik bilan yamani Totar boshqa to'lqinlari o'ris totar bor chaqqa Bizga do'stlik jilib berar o'tmas sunmas o'shaqqa Totar boshqa to'lqinlari o'ris totar bor chaqqa Bizga do'stlik jilib berar o'tmas sunmas o'shaqqa Ona tili, urf-odatlarni saqlaymiz biz. O'tsa da yillar, o'rnak bo'lib boshqa millatlarga do'st yashaylar bizda xalqlar.
Егеме уразмалы җирләр түреннән Тургай тавышлары әһәң биргән Хезмәт батырлары иленнән Шау-гөр килә ин болыннар Ырлар һәм су буйлары Котлы булсын милләттәшләр Мөслим Сабан туйлары Сабан туй безнең гомерлек бәйрәмебез Сабан туйлар диләмлесе шәшәкле җәйләрбез Сабан туйларда кайтыгыз күрешегез Әлләхвәлләр белешегез Кунакка йөрешегез Сабан туйларда кайтыгыз күрешегез Әлләхвәлләр белешегез Кунакка йөрешегез Егетләрнең булганлыгы Сабан туйда сыналар Кызлардан тапкырлыкта Осталыкта сыналар Әйдәгез бәйрәм итегез Гармунда сызгырыгыз Сабан туйны сез биектә Җырлапта уздырыгыз Әйдәгез бәйрәм итегез Гармунда сызгырыгыз Сабан туйны сез биектә Җырлапта уздырыгыз Күрешүдә алышып та калыгыз Таралсын бар дөньясына шөһрәтегез даныгыз Үстен шөһрәтә үстәлсен халкыбызның намына Әйдәгез дуслар әйдәгез Сабан туй мәйданына Үстен шөһрәтә үстәлсен халкыбызның намына Әйдәгез дуслар әйдәгез Сабан туй мәйданына Әйдәгез дуслар әйдәгез Сабан туй мәйданына Әйдәгез дуслар әйдәгез Сабан туй мәйданына Кайта кунак булып, таптырылыгы шунда җырлыгы, һәр кешенең җанын сыйпап йөри, гасырлардан килгән җыр моңа. Халыктагы матур гадәтләрне берәм-берәм җыеп еллардан, бер күрсеннәр әле дип ахры, дәшеп алган безне бу мәйдан. Бәйрәмне башлап җибәрү өчен сүз Илгиз хәзрәт Сыңгатуллинга бирелә. Рәхим итегез. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Allah'ın sizge selamı, rahmeti ve bereketi erişseydi. Elhamdülillah Allah'ın rahmeti bilen mine indi yazgı şeşüler de tamamlandı. Allah-u Teala ışbu şeşülerine, ışbu jeylerine, ışbu yazılarına hayırlı mübarek kılsın. Uturtkan üsümtelerimizni küz aylarında hayırlı gine, bereketli gine uğuşlar alırga Allah Teala nasip etsin. Bu güzel bayram her kimge ko'tarinki kayıf ham yaşavda derti istesin. Ko'ngilleringizda yoqti hisler kaldırsın. Kileşekke ümit ham ishonishni arttırsın. Barıgızga da nıqlı selametlik, baxit, tinchlik, iyilik ham iminlik dileyim. Bayram bilan. Rahmat. Sizge ihlastan ko'ngil ko'tarikligi, baxit, iminlik ham tinchlik dileyim. Bayram bilan bayram mübarek olsun. Tatariston Respublikasi Prezidenti Rustam Nurgaliyev Minnixanov. Bayram bilan.
Bir төркем райондашларыбыз бүләкләр алды. Хезмәт ветераны Ильяс Зиннуров тасыр төзелүгә 100 ел медалена, шәхси эшмәкәр Рафил Нурытдинов, Август Мөслим ашлык кабул итү предприятиесе директоры Айрат Шәмсетдинов, Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, Авзалов крестьян фермер хуҗалыгы механизаторы Фирдәвис Нургалиев Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы механизаторы исеменә лаек булды. Әлмәт районы Яңа Нәдер авыл җирлеге хезмәт ветераны Рамил Әхтәмов Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының рәхмәт хаты, Үзәк дарухана мөдире урынбасары Йолдыз Шафыйкова, район мәдәният йорты балетмейстеры Индира Тимкина район башлыгының мактау кәгазе белән бүләкләнделәр. Бер төркем механизаторларга Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының мактау кәгазьләре һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Тагын бер төркем механизаторлар һәм шоферлар район башлыгының мактау кәгазе һәм акчалата бүләкләр алды. Абсолют кыр батырын беләчәкбез санаулы мизгелләрдән. Үз хуҗалыкларында җиңү яулаган урыннарда кыр батыр булган механизаторларны үзәк мәйданга җыелган халык чын күңелдән алкышлап каршылады. Районның кыр батыры исемен Исламов крестьян фермер хуҗалыгыннан Айдар Галиев алды. Районыбызның абсолют кыр батыры Галиев Айдар Рамил улы. Йөзләр нурлы, күңелләр көр хәрчак, икмәк булса көндә табында, аның һәр бер теге хезмәт белән, маңгай тире белән табыла. Канатланып, дәртләнеп, Каркыш кебек ичеп, тагын шушым Мөслимгә кайтырга насип булды. Мөслим безне үзенең баласы иттереп, үзенең бер баласы иттереп, һәр вакыт җылы каршылый. Мөкиппән килеп, үзенең кешеләре белән очрашабыз. Шундый Мөслимнең угышларын күреп, Мөслимнең матурлыгын күреп, аның кешеләренең уңганлыгын, кунакчылыгын күреп, һәр вакыт ушыбыз китә. Менә мондай бөтен милләт бергә җыелып, менә монда шундый бәйрәм үткәреп, яшьләр белән бу моның дәрәҗәсе бик зур. Ул балаларның монда килүе, яшьләрнең килүе, онсы иң кадерлесе. Безнең Мөслим төбәге ул искиткеч матур җир. Беренче ташыл табигать өчен яратам, һәм менә бу Сабантуйга килгәндә, менә үземдә мин шундый әйбер сиздем. Тора бара, яшь барган сайын барыбер шәйхләрне ничектер аның кыйммәтен аңлый башлыйсы. Бәләкәй чакта үскән вакытларда монда ипподром булыр дип уйламаганда идем. Бик шундый күркәм ипподром салынган, бик матур атлар чабышы. Иптәшем белән утын кистек алышы, туңгалык, җылындык. Илек сына барсы бик яхшы. Ат ярышларын карадык. Шундый бик күңелле. Ат ярышларын карап килдек. Инде шул хәтле күңеллегенә көрәш барабыз. Бик күркәм Сабантуй. Күбрәк ат ярышы эшли. Ат чабышына башлады, мин менә кайттым. Безнекә ат чабышы карарга, көрәш менә хәзер көрәшкә килдем. Бик күңелле үтә. Аллага шөкер кайтуыма сөенәм. Теге елны
кайта алмаган, бу елны кайттым, менә нык сөйнәм шуның өчен. Абсолют Батырга көрәшкә яшел сүлге. Саид Галиев Илнар. Кызыл сүлге, Халиуллин Наил яшел сүлге. Көрәш яратучылар Сабан туйны үзенә күрә бер җилкенү белән көтә. Егетләр арасында бил алышу бик киеренке барды. Абсолют Батыры Саид Галиев Илнар. 2022 елның Сабан туйының Абсолют Батыры шушында күренә. Карагыз, барыгыз да матур көрәш. Әйдәгез Захмат, 85 килограмм авырлыкта безнең Наил Халиуллин, 100 килограмм югарыда Илнар Саид Галиев. Абсолют Батырга көрәш. Бармы болельщиклар? Икесенә болельщиклар, әйдәгез. Сез исемнән болельщиклар анда, о дип чыгарасыз да. Бурут миңа дурсыз, о дип чыгарасыз. Ая елларныкылар мондамы? Наиллекләр кая, наиллекләр. Менә шулай хотя бы әйдәгез, оңнан соң акча әйдәгез. Иртәгә барда ял көне рәхәтләнеп болельтегез әле, әйдәгез. Кызыл сүлге белән без Илнар Саид Галиев, яшел сүлге белән Наил Халиуллин. Кызыл сүлге көрәшчеге, яшел сүлге көрәшчеге. Активность бирелә. Активлык бирелә. Аян ойының болельщиклары ишетелмисез. Илнарныкылар. Наилниклар адип кычкыра, Илнарныкылар одип кычкыра малай. Алым саналмай. Ошо исем белән кычкырып әйдәгез. Наил дип әйдәгез. Илнар әйдәгез. Бүләкләр саллы. Көрәшчегә бер активлык һәм бер бал. Алым саналмай. Сестра. Ана көн суык булса шулай инде малай. Суыклыкны шайтан кулча уйга егетләргә, көрәшчеләргә. Көрәшчеләр до конца көрәшәләр. Туктамыйлар. Алар туктап алмый дөресен әйткәндә. Көрәшче егет ул менә көрәшне ярата икән. Ул гомер буе көрәшче булып яши. 90 яшь тулса да, ул көрәшмәсә дә Сабан туйга килә, көрәш карарга или көрәш ярышына килә. 100 яше тулса да, ул көрәш ярышына килә. Алым саналмай. Көрәшчеләрнең һәр вакыт балалары, малайлары булса, алар тоже көрәшче була. Ул менә шундый җанлыклы әйтим инде. Алым саналмай, атриф юк. 13 секунд вакыт калды. Бер бал. Кызыл сүгеле көрәшчегә. Бер бал бирелә. Вакыт бетте һәм бу әйләнештә һәм Абсолют Батыр булып кала. Мөслим районының 2022 Сабан туй Абсолют Батыры булып кала. Илнар Саид Галиев.
Рәхмәт болельщикларга, рәхмәт көрәшчеләргә. Әйдәгез хәзер бүләкләргә күчәбез.